Гаилә җылысы кем кулында? Дус тату яшәүнең сыры нидә? Түбән Кама үзәк мәчетендә мөслимәләр өчен әхлак дәресләре үткәрелә. Хәзер көндезге кичке укуларга 300-дән артык ханым йөри. Дәресләр төрле форматта уза. Чыгарылыш укучылары өчен ачык дәресләр үткәрелә. Әлеге бүлмәдә утыручылар чыгарылыш сыйныф укучылары. Ханымнар 3 ел дәвамында әхлак дәресләренә йөриләр. Бүген алар алган белемнәрен тәҗрибәдә кулланалар. Ничек иттереп сез ирегезне каршы аласыз? Ничек иттереп каршы аласыз? Шуны безгә күрсәтегез әле. Әйтергә кирәк, хәзер көндезге кичке укуларга 300-дән артык ханым йөри. Белемне 13 мөгаллимә бирә. Укулар Татарстан Диния нәзарәте тарафыннан расланган программа буенча алып барыла. Шушы программага нигезләнеп, һәр укытучы үзенең фәне буенча календар план төзеде. Бу планда без дәреснең темасын һәм дәреснең максатын яздык. Һәр мөгаллимә айга бер тапкыр ачык дәрес күрсәтергә тиеш. Бу үзара белем белән уртаклашу һәм фикер алышу максатыннан оештырыла. Бүгенге ачык дәресне Айгөл Җәмәлиева әзерләгән. Айгөл үзе дә ул үрнәк гаиләдә үрнәк әни, үрнәк хатын һәм үрнәк килен. Ул кайнанасы белән тора, менә шу 3 сыйфатны үзенә берләштергән һәм инде ул мөгаллимә булгач, ул үзе эшләгәннәрне тормышта үзе яшәп күрсәткәннәрне генә кешегә күрсәтә ала. Дәресләрдә теләге булган һәркем катнаша ала. Җәмигъ мәчете мөгаллимнәре белдерүенчә, иман йорты ишекләре һәрвакыт ачык.